Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah'ın kurkam selamı, onun rahmeti hem bereketi bulsun. Hürmetli televizor qarawçılar. Күрегезче, нинди матур көн. Игътибар иткәнегез бармы икән? Рамазан айы гел шулай. Җылылык һәм яктылык кирәк булса, кояшлы булып, җиләс һава һәм су кирәк булса, яңгырлы булып килә. Раббыбызның хәзинәсендә адәм баласы нәрсә тели, шул бар. Күпме тели, шул кадәр бар. Елның иң бәрәкәтле вакыты Рамазан айы. Мөбарәк булсын, дуслар. Рамадан يا شهر المحبة مرحبا. Рөстәм хәзрәт, саламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум салам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рамазан айларыбыз мөбарәк булсын. Без менә сезнең белән, сез имам хатыйб һәм рәис булган Казандагы Рахматулла мәчете ишек алдында. Беләбез, бу мәчетнең төзелеше бик бәхәсле булды. Хәтта ки аның төзелеше мәхкәмәләрдә дә тикшерелде. Әмма дә ләкин, субханалла, мәчет төзелә. Әкренләп һәм алай гына түгел, Рамазан аенда инде таравихлар да уза дип ишеттем. Бу чыннан да шулаймы? Рамазан айы Рахматулла мәчетендә ничек уза, хәзрәт? Әлхәмдүлилләһ. Рамазан ayında Allah'ın rahmeti iňe betinde. Ol Allah'ın rahmeti bizim rahmetullah meşitibizin de eşitletip uzmadı. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Allah'ın rahmeti bilen Ramazan'ın birinci kişinden uk teravih namazlarımızı başlayıp jiberdik. Ramazan ayının birinci gününden uk 5 vakit namaz bilen iftarlar uzduru bilen başladık. Allah'ın rahmeti hem eylenen tire yurtlarda yaşayışı halkımız, Müslüman kardeşlerimiz, ılısı, kişisi, yaşı, kartı degen kibik jiyila başladılar. Eli ul kadar halkka keng taratmasak da, lekin tıynak kına, motoru kına, jaylap kına, iplep kına başladık. Hayırlı saatte bulsun deyip her halde Allah karşında en hayırlı iş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkençe ez bulsa da devamlı bulgan iş. Хәзрәт, менә мин тапшыру башында шуңа игътибар иттем. Рамазан айы җиткәч, ничектер бер ураза тотучыларга җиңеллек өчен, аларның хәлләрен яхшыртыр өченме, һава торышы да шулай үзгәреп куя. Әгәр кояшлы була калса, эссе була калса, ул Рамазан айы кергәч салкынайта. Инде я булмаса, киресенчә булса, җылытып җибәрә. Менә бу хәзинә кемнәр өчен, чыннан да ураза тотучыларга җиңелрәк булсын өчен шулай Раббыбыз бирә микән? Әгәр дә без уйлап карасак, һәр һава торышының күренешләрендә, яңгыр булсын, кар булсын, адәм баласына карата Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ята. Аллаһ Тәгалә адәм баласы хакында без хәтта белмәгән, төшебезгә кирип карамаган, фикерләмәгән күп мең миллионлаган дәрәҗәдә артыграк кайгырта безнең хакта, без хәтта уйлап та карамабыз ул турыда. Беләсезме, төрле авылларда hava торышын юраучы, белүче кешеләр бар дип әйтәләр. Ләкин Аллаһның Рамазан аенда бирә торган рәхмәтен алар да әйтеп бетерә алмый. Ягъни синоптиклар, гидрометцентр мәсәлән, шушы өлкәдә хезмәт кылучы шәхесләр мәсәлән, Аллаһның рәхмәтен тойымлап бетерә алмыйлар. Әйтик, берәр яңгыр әйткән вакытта киресенчә Аллаһның рәхмәте белән кадер кичәсе аяз була мәсәлән, бәлки алдан бүтән төрле һава торышы әйткән булсалар да шуңа күрә белеп бетерә торган нәрсә түгел. Хәзрәт, Пәйгамбәребезнең хәдисе бар бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисе бар. Рамазан айы җиткәч, җәһәннәм капкалары ябылыр, җәннәт капкалары ачылыр дип.
Рамазан айы вакытында. Әйтегез әле зинһар, менә Рамазан айы вакытында ни өчен җәннәт капкалары ачык? Анда бит әле берәүне дә кертмиләр. Әйе, моны шулайрак аңларга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңлата, ягъни анда бит әле бу хадисның ахырында шайтаннар богауланып кыелыр дип тә әйтелә. Һәм ни өчен уйлап карасак, фикерләп карасак, шуннан да Аллаһ Тәала үз кулларына җиңеллекне бирә. Аллаһ Тәала үз кулларына шайтан кырган тузакларны алып ташлый. Шайтан кырган тузаклар, шайтан кырган алдаучылар, йетмәләр, алар димәк юкка чыга икән, туры юлдан барырга, нык атлап барырга, игелеккә, асылыңа, динеңә, иманыңа кайтырга бит мөмкинлекләр күбрәк дип аңларга кирәк. Мөмкинлекләр күбрәк. Һәм күрәбез, кичәге исерекләр, кичәге сәрхүшләр арасында да бүген намазга басучылар бар. Һәм без моны теге күпсенмәбез, киресенчә сөенеп, шатланып, аларның үзләре өчен шатланып әйтәбез, билгеле. Үзегезнең ураза көннәре ничек уза? Ничәнче елын сез ураза тотасыз? Ураза тоту беренче башланганда инде 93 елдан. Ул вакытта мәдрәсә шәкерте идем, мәдрәсәгә кереп, авыл хуҗалыгы институтын калдырырга туры килде. Аны калдырып, мәдрәсә укырга кереп, дин юлына басканнан бирле, әлхәмдүлилләh, уразаны калдырмыйча тотып киләбез. Ураза бик җиңел. Бик җиңел йөрисең. Әйе, кайбер көннәрдә йокы җитми. Йокы җитми, сер түгел, чөнки намаз аралары кыска. Сәхәр тәмамлап, әгәр дә бөтенсен тиешенчә башкарасың икән, тәрәвих намазларында һәр берсендә катнашасың, тиешенчә дугалар кылып кайтасың икән, аннан соң күп тә вакыт узмый, 1-2 сәгатьтән соң сәхәр вакыты җитә, аннан соң инде иртәнге намаз, аннан соң иртәнге намаз бетүгә инде беренче сәгатьтән эшләрне эшләргә, тормыш көтә торган вакытлар җитә. Шулай бит мөселманнар Рамазан аенда әз йоклый, сер түгел. Ләкин аның ләззәте дә шунда. Ләззәте дә шунда, тук карынга баш эшләми бит ул. Оч карынга, оч шәкертнең башы эшли. Шуңа күрә шәкертләрне бит артык ашатырга кушмыйлар да инде. Шуңа күрә Рамазанда ризыксыз, сусыз торының чистарыны ягыннан гына түгел, зиһенебез үз урынына кайта. Шулай бит, фикерләребез үз урынына кайта. Димәк, теләсәң дә хыял, теләсәң дә бозык фәләннәр булса, әгәр дә баш миенең бер пишмагына кереп уялый торган, бу айда алар чистара торган була иншаллах. رمضان يا شهر المحبة مرحبا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Мин инде шушы мәчет ачыла, мәчет төзелә башлый дигәчтен, җирем күгем белән шатландым. Балалар үсә, яңа йортлар калка, яңа микрорайоннар үсә. Безнең монда бит авылдан килгән халык. Әти әниләре үскән. Мин дә шушы районда яшәдем, чынлап та шатланып, менә Коръән ашларында каядыр барган җирләрдә әбиләргә силим дә шулай итеп, сәдакател җария булсын әле дип, менә бирәле. Минем карточкам юк инде банковский, оештыр әле шуны диләр. Әлхәмдүлилләh, халыкка мәчет җырак, мәчет юк, бит диергә сәбәп юк. Иншалла, укытучыларыбыз, остазлар күп, менә буш урында матур итеп тизиләр икән, моңа шатлануның чиге юк.
Мәчеттә кеше чыга Аллаһ рәхмәте. Тәттә кумышларыбыз Аллаһ рәхмәте. Шундай авыл йомыркасының җәйде. Аллаһ рәхмәте. Әлхәмдүлилләһ, хәлләребез бик әйбәт. Рамазан аен башлап җибәрдек. Әлхәмдүлилләһ. Менә яңа мәчет күреп торасыз, төзеп киләбез. Мин шушы мәхәлләдән булам инде. Авиастроительный районда инде, авиация районында мәчет бик кирәк иде элек-электән. Монда якын тирәдәге мәчет шул халык телендә калган Вафа хәзрәт мәчете, ул безнең инде Нурислам мәчете. Анда барулары җәй көннәре якын булса да, яңгырлы, буранлы вакытларда ярты сәгатьләп җыя барырга инде. Шушыннан. Әлхәмдүлилләһ. Инде мин менә шушы мәчетнең төзелүенә шатланып килдем бүген ифтарга. Шуннан да башлаганда без бер команда булып менә шушында Рөстәм хәзрәт, Ильяс, менә Искәндәр кардәш әйбәт әлхәмдүлилләһ җыелышып шушы мәчет булсын дип шушында проектын утверждать итәр өчен яки инде җыелышып киңәшләшкән ике беренче мәртәбә шулаймы? Хәтерләсәгез. Әлхәмдүлилләһ, менә вакытта булыр да дип уйламаган идек, ләкин Аллаһның рәхмәте белән булды. Менә инде без менә шушы елда ифтарларга килә. Бу минем өчен бик зур шатлык инде. Әлхәмдүлилләһ. Киләчәктә дә шушы мәчетне төзеп бетереп, монда күбрәк кешеләр йөрсеннәр. Авиастроительный районда бит инде мәчетләр районы күбрәк булсыналар, иншаллах. Кешеләр иманлы булсыннар, балалар тәвфикле булсыннар. Әлхәмдүлилләһ. Безнең киләчәктә безгә шушы мәчеттә дөгачылар калсалар, иншаллах. Шул гына безнең киләчәктә Аллаһ Тәала кем җәннәткә өметләнсә ди, мәчет төзесен, Аллаһ Тәала анарга йорт төзер җәннәттә ди. Вай әлхәмдүлилләһ, без бик менә шатланабыз. Аллаһ Тәгаләнең менә шушы бигән нигъмәтләренә инде без шөкранлар мең тапкырлар кылабыз. Әтләр ханым, белүемчә, сез бит мәдрәсәдә белем аласыз, әллә укытырга да җыенасызмы мәдрәсә булгач? Әйе, менә монда әлхәмдүлилләһ, Алла бирсә килсеннәр. Монда инде безнең шундый ниләребез, инде менә хыялларыбыз, әле монда менә без белгән гыйлемнәрне башкаларга да инде безнең бирәсебез килә. Шуңа менә укытырбыз дип әйтәбез инде. Алла бирсә ниятләнәбез инде. Аллага тапшырдык, Аллаһ ярдәмен бирсен инде. Белүемчә, бу Рәхмәтулла мәчетен төзетерүче оешманың җитәкчесе сез бит инде. Әйе, мин булам, әлхәмдүлилләһ. Әйе. Субханалла, бик матур булып инде күтәрелеп килә. Бик шат, мин бик шат. Сезгә шасы, әйе, менә шунда якты, чиста, әлегә полностью төзеп бетерелмәгән, ләкин без тырышабыз. Алла теләсә тиздән ашырбыз дип әмәлдәбез. Нигезләре нык булачакмы, диварлары ышанычлы булачакмы? Менә күргәнегезчә, без цокольный этажда, именно цокольный катта, бөтен мәчетләрдә су үтә подвалларга. Монда күргәнегезчә, бөтен җирдә кыры, чиста, мотор, су үтми, барысы да әйбәт. Үзегезгә төзегән кебек. Үземә төзегәнгә караганда яхшырак итеп тырыштык. Аллаһка шөкер. Үзем генә түгел, монда күп иттереп инде рәхмәт әйтәсе килә менә шушы кешеләргә, монда йөрүче егетләргә, монда йөрүче түгел, бөтен Казан шәһәренең ассоциация предпринимателей мусульман, АПМ егетләре тоже бик күп булыштылар, әлхәмдүлилләһ. Безнең дусларыбыз, хоккеистлар, җырчылар, монда бөтен кеше катнашты. Бу теге минем генә эш дип әйтеп булмый, безнең генә эш дип әйтеп булмый. Шуңа күрә форсаттан файдаланып, барлык минем дусларыма, безнең кардәшләребезгә рәхмәт белдерәсе килә. Аллаһ Тәала кабул итсен иде, менә бу безнең эшебезне. رمضان يا شهر المحبة مرحبا. Рөстәм хәзрәт, менә урамда әле генә җиләс иде, салкынча иде, без сезнең белән киемнәрдән басып тордык. Хәзер салырга мәҗбүр булдык. Теге иске киемнәрне урамда киеп җирдән, чөнки җылы. Ни сәбәпле җылы? Чөнки мин монда әле теге җылыткыч торбаларны да күрмим. Ни өчен мәчеттә җылы? Ни сәбәп? Мәчетебез җылы, әлхәмдүлилләһ. Монда инде безнең җылы идәннәр, газ кергән. Тулысынча эшләп торалар, чөнки кичләрен салкын, төннәрен салкын, әле кабызган көенчә. Һәм сулар кергән, тәһарәтханәләребез эшли, һәм монда инде безнең якты, әле утларны эшлисе бар. Һәм күрәсез, эшкәлештә монда безнең отделка эшләре бар. Һәм гүмбәзне эшлибез, стеналарны.
Бу катыбыз әле, димәк, беренче кат дип әйтәбез, ирләр намаз кылган залыбыз җәйгәле күрәчәк иншалла. Гомумән хәзрәт мәчетне нинди акчага төзеттегез? Кем ярдәме белән төзелде мәчет? Халыкка күп мәртәбәләр игълан биргәннән соң, мөрәҗәгать иткәннән соң, кемдер ишетеп, кемдер күреп, кемдер үзе килеп, кемдер башкалар аркылы белеп, туганы, дусты, кардәше, күршесе һәм башкасы аркылы монда килеп, Аллаһның рәхмәте ярдәм итеп, кемдер төзелеш материалы алып килеп, кемдер кайсыдыр өлешен үзенең оешмасы белән эшләп чыгып, шулай булышкан кешеләр булды, Аллаһка шөкер. Әлхәмдүлиллаһ. Хәзер нәрсәгә мохтаҗсыз? Ике зур эшебез бар. Беренчесе инде аның менә бу эчке залны матур итеп башка мәчетләрнең шикелле күркәм кыяфәткә кертергә. Чөнки гел-гел төзелештә торып булмый бит инде, өлгертеп бер кергәч инде яхшылап керәсе килә. Һәм икенчесе зур эшебез ул ишек алды. Ишек алды күләмле, чөнки кичкенә эш түгел. Иң күп акча чыгым таләп итә торган эшләр менә шулар. Бу эшләрнең суммалары билгелеме? Билгеле. Бүгенге көндә безнең әле бу залга бер 2-3 миллион акча кирәк. Һәм ишек алдыннан санамыйча әлемез. Мәчетнең сметасы, башлангыч сметасы 39 миллион иде. 39 миллион инде һәм әкрен-әкрен ул инде күп мәртәбә арзангарак төзелде, билгеле, анда бәхәс юк, чөнки бердән кемдер арзанрак бирсә, кемдер материал белән булырса, кемдер бәлки арзанрак эшләсә, башка урыннарга караганда, шакыра монда процентовкалары юк, бәлки төзи торган компания хуҗасы да мөселман егете Ильяс Гыймадов, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ разы булсын, сыйфатлы итеп, яхшы итеп эшләргә тырышалар. Рөстәм хәзрәт, шушы Рәхмәтулла мәчетенең инде төзелү башында, шушы тирә-якта яшәүче халыкларның ризасызлыгына карамастан, мәхкәмәләрдә күпме көч сынашуга карамастан, бер мөгъҗиза гына түгел, киресенчә әле мин безнең мөселман ирләрнең шәхсән менә сезнең дә бер фидакарлыгыгыз дип исәплим. Шуннан да менә ни өчен менә шушы җаваплылыкны сез үз җилкәгезгә алырга булдыгыз? Җиребез күбрәк булса әле мәдрәсә төзер идек. Курыкмас идек. Халык безнең бераз юашрак, басынкырак, ләкин гайрәтле егетләр бар һәм аларга башкалар иярә. Хәзрәти Гомәр исламны кабул иткән вакытта башка сахабалар яшереп кенә кабул иткәндә, яшеренеп йөргәндә, Хәзрәти Гомәр сорады кешеләрдән, ничек игълан итим икән Мәккә халкына дип. Аңа әйттеләр, әнә күрәсеңме бер кешене, аңа әйтсәң, кешегә әйтмә дип колагына пышылдасаң, бөтен халыкка яңгыратачак дип. Хәзрәти Гомәр колагына әйтте, мин исламны кабул иттем дигәч, бу кеше шарран ярып кычкырды, я Курайш, я Мәккә халкы, Гомәр исламны кабул иткәндә бөтенесенә игълан итте. Ягъни агымга каршы йөзә торган кешеләр булган электән. Без инде һәр вакытта агымга каршы йөзеп булмый, ләкин кирәк булганда, үзеңне дөрес санаганда, инде дин өчен кирәк булганда, безнең ата-бабаларыбыз бит инде барыбер нәрсә булса эшләгәннәр. Әгәр дә гел ата-бабаларыбыз гел юаш кына, басынкы гына, бөтенләй бетеп кенә киткән булсалар, динебез дә калмас иде, телебез дә сакланмас иде. Шулай бит. Татар теле менә үзебезгә кирәк булмаса, кемгә кирәк инде ул? Кемгә хаҗәт инде ул? Динебез безгә кирәк булмаса, башкаларга хаҗәтме инде дигән кебек. Шакыра, әлхәмдүлиллаһ, халык арасында әйдә, мин дә булышам, әйдә бергәләп төзик, әйдә бергәләп эшлик дигән егетләр булды, дуслар булды, кардәшләр, туганнар булды. Аллаһка шөкер, бергәләп шулай эшләдек. Хәзер тирә-юньдә яшәүче халык белән нинди мөгамәләдә сез дус яшисезме? Күрше белән яхшы яшәргә кирәк, без моны беләбез. Күрше хакын үтәргә кирәк, кайсы гына дин, кайсы гына милләт вәкиле булмасын, һәр хәлдә бездән зулым тимәсен, бездән начарлык, бездән яманлык, яман сүз, әшәке гамәл аларга ирешмәсен дип, без шундый теләктә билгеле, монда бернинди бәхәс тә юк. Шуңа хәтта узган елларда инде без Рамазан ае ахырында башка милләт вәкилләренә дә пакетлар, ризыклар, ярдәмнәр өләштек, әлхәмдүлиллаһ. Һәм күргәнсездер бәлки, безнең мәчет янында булган приют дип аталган шәһәр күләм булган проект кысаларында көн саен 140лап аш, ялангач, тормышы авыр булган кеше ярдәм ала, кайнар ризык ала. Көндезге сәгать 11-дән сәгать 2-гә кадәр алар кайнар ризык алып китәләр. Көн саен 140 кеше.
O demek сан түгел һәм анда инде берсеннән бер документ, берсеннән бер исем, фамилия соралмый, демәк һәр берсенә бирелә. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. İskender Efendi, bilumcha siz mana bu Rahmatullah мәчете төзелешендә ярдәм итүчеләрнең берсе һәм әле иң беренчеләре. Мәчетне төзеттерә башлаганда үзегез ышанган идегезме мәчетнең инде шушы хәлгә җитәчәгенә һәм таравихлар укылачагына? Шуны әйткәндә, бер шикләнеп алдым, чөнки монда дулкынланып алдылар бит. Халык чыкты, монда каршы чыкты бу төзегәндә. Инде ул чакта мин бигрәк теге шуның хәтле үземне кая куярга белмәдем дә инде. Шундый эш ясый башладык. Шуның хәтле көч түктек. Хәзер мәйтәм халык чыгып, каршы чыгып, хәзер без моны кире чигенсәк инде. Хәзерге вакытта шушы бинаның басып торы бик үзең горурлык хис итәсең инде. Менә мин генә түгел, монда без башлап җибәргәндә безнең WhatsApp группасында 5-6 кеше иде. Хәзер 170 кеше WhatsApp группасында шул Рахматулла мәчетендә. Ул группада ул төркемдә инде мәчетнең төзелешенә ярдәм итүчеләрме? Ой, сез беләсезме анда ничек? Менә анда безнең Ильяс, ул безнең прораб, шундый бик яхшы малай ул, шундый бик тырыш инде, үзе шундый гел безне этәреп тора инде. Мәсәлән, җегетләр бүген кирәк шундый, мәсәлән, аларга, мәсәлән, цемент. Кем булыша? Анда бетсе дә шул иеп куйдылар акчаны, мәсәлән. Хәзер шуңа җиттек инде. Молодцы, шулай ярдәм итәргә сразу ахшып торалар менә кешеләр. Анда кеше күп булгач инде. Менә күптән түгел үзем дус малаем бар, Марат исемле. Менә ифтарларны уздырыр өчен коверлар кирәк булды. Коверларны әйтәм, булышасың, Марат? Булышам ди. Иншалла шагар да бирде менә. Шул коверларны алып кайтып куйдык. Аллаһ йортын төзегәндә курыкмаска кирәк. Ниятләсәң һәм ниятең дөрес булса, ул төзелә. Әйе, курыкмаска кирәк. Аннан соң бер шундый кеше булырга тиеш. Ул ышана торган менә Рөстәм хәзрәт кебек. Ул нәрсәгә булмасын гел ышанып торды ул. Шуны безгә теге көч биреп тора үзең ышану белән. Без монарга манара куйганда килгән идек, ачылышында бергә булган идек. Менә бүген насыйп булды. Әле булай түгел иде, мин шаккатып торам. Аскылышын инде шундый зур эшләнгән. Ифтарда булуга бик шат. Аллаһ Тәгалә кабул итсен генә. Кемнеңдер изге җаваплар җыясы килә икән, шушы изге айларда ахират өчен дә, бу дөнья өчен дә без бит инде әҗер савап җыю өчен тырышабыз. Аллаһ Тәгалә бит әйткән, бу дөньяда җир шарына кешеләрне, җиннәрне менә миңа гыйбадәт кылсыннар өчен бар кылдым дип. Шуңа күрә без шушы гыйбадәт кыла торган шушы урында кемнәрдер менә өлешен кертәсе килә икән, Аллаһ ризалыгы өчен дип. Шундый бик зур мөмкинлек бар. Бу бит бик зур әҗер савап. Булышалар дип әйтәсем килә, чакырасым килә инде шуңа. Рәхәтләнеп йөрибез. Төзелешкә дә ярдәм итәбез, поварларга да, продукты да, бөтенесен хәзрәт ничек әйтә, шулай эшлибез. Саваплы гамәлме? Әлхәмдүлилләх, Рамаданда этот күбрәк тә савап килә. Бик тәмле булды. Бик зурдан сыйладылар. Инде кемнәр әзерләгән, кемнәрнең эшләре кергән. Алла рәхмәтләр яусын. Там уразларыбыз кабул булсын, бик матур мәчет. Алла бирсә инде ахырына җиткезеп шу мәчеттә бик күп мөселман халкы шу мәчеттән нур алып үзенә яшәргә насыйп булсын. Үзегез өчен шәхсән Рамазанда ничек уразалар авыр түгелме, озын көннәр? Юк, уразада авыр түгел, җиңел. Шуңа күрә Аллаһка шөкер. Настроение әйбәт. Барсы әйбәт, Аллаһка шөкер. Тик шатландыгызмы мәчетне, бу мәчет төзи башлагач? Аллаһка шөкер. Северный мәчетенә җыру түгел. Ул җырак. Аманда килгәчтән Аллаһка шөкер, бөтенесенә дә риза бәхил. Хәзрәт, мәчеттә хатын-кызларга урын булачакмы? Билгеле, бу безнең халыкка хас күренеш. Кай вакытта сорау бирәләр, хатын-кызга ярыймы, ярамыймы мәчеткә барырга дип. Булган икән үз вакытында Атика исемле, Атика бинт Зейд дигән сахаба була, хатын-кыз.
Hazreti Ömer onun қолын сұрап барғанда, үйленуге тілегенде, әгер де мені мешіттен тыймасаң ғана күйеуге шығам сен ады. Чөнки Пәйғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям артында намаз оқыған хатын була үз вакытында. Бик шагыйрә була. Сағд бин Зейднең бер туган кыз кардәше, демәк, Сағд бин Зейд ул инде үзе исән вакытында җәннәт белән сөендерелгән сахабаларның берсе бит инде. Шул Атика искиткеч матур гомер кичерә. Дөрес, аның белән никахта булган сахабалар берсе бер сугышта, берсе бүтән вакыйгада һәлак булып баралар. Һәм кешеләр арасында сүзләре кемнән шаһид китәсе килсә, Атикага әйләнсен дигән сүз була хәтта. Шул Хәзрәти Гомәр бит инде ул. Ул тыя алмый хатынын мәчеткә барудан. Рахматулла мәчетендә. Һәм Хәзрәти Гомәр әйтә, хатыннар йөргән ишектән йөрмәгез ирләр ди. Малай әйтә, Абдулла ибн Гомәр, мин ди, малай турында әйтәләр. Малайы Гомәр буена Хәзрәти Гомәрнең хатыннар ишегеннән йөрмәде ди. Әтисенең сүзен тыңлап. Ягъни бүленеш бар инде ул исламда, беләбез. Һәм билгеле мәчетебездә хатын-кызлар өчен урыннар каралган, билгеле тәһарәтханәләр дә бар, гыйбадәт кыла торган урыннар да бар, билгеле. Хәзрәт, инде мәчет төзелгән, күтәртелгән. Инде менә ишеккә теге бизәлеш ниләре генә калган, эшләре генә калган име. Ачылыр иншалла, Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Аннан соң нәрсә булачак? Сез тагын нәрсә турында хыялланасыз? Хыял бар мәдрәсә турында. Менә бүген үк төзи башлардык мәдрәсәне. Бүген үк җир алыр идек, ләкин якын тирәләрдә төзелеп беткән. Һәр хәлдә безне мәрҗәгать итәчәкбез мәдрәсә турында, чөнки мәдрәсәсез мәчетне күз алдына китереп булмый. Мәчет ул гыйбадәт йорты гына түгел, ул бит әле гыйлем учагы да. Һәм якын тирәдә халыкны сәрхүшлектә хәмер эчкән, харам ашаган халыкта, анда безнең милләттәшләребез йөзләгән, меңләгән, һәм аларның балаларын без кайда укытырга тиеш. Шулай анда ихтыяҗ бар, билгеле. Һәм укуларын башлагач без моны әле сизәрбез дип уйлыйм, иншалла. Шуңа күрә тулы көчкә эшләр өчен күп мәчетләр каршында мәдрәсәләр эшләп килә, һәм күп мәчетләр каршында биналар инде курылып куелган. Аллаһның рәхмәте бездә инде булдыра алган кадәр бина төзү нияте артыннан йөрәчәкбез, иншалла. Аллаһ ярдәм бирсен, хәзрәт. Амин, амин. Һәм халкыбызны, гомумән, татар милләтен генә түгел, бәлки башка милләттәге кешеләрне дә хак юлга, халкыбызның юлына. Намазга йөрүчеләр арасында рус егетләре дә бар. Бар, бер-ике рус егете бар. Башка милләттән үзләре әйтәләр. Ислам дины шикләнмәгән, билгеле. Шуңа күрә без моңа сөенәбез, шатланабыз гына фақат. Шуңа күрә Аллаһ ярдәм бирсен сезгә, Амин, амин, шулай булсын. Амин, рәхмәт. Аллаһ разы булсын. رمضان يا شهر المحبة مرحبا